Biz машина береміз, біз өзген ел 66 машина бердік. Ол кішерге 66 автомобиль. Бұл программа біздің 2001 жылдан алып ішлей. Сол вақытта біз 750 машина емінде бердік барысына. Оның үшін керек бізге біріншіден программа реабилитация пострадавших деп документ. Ол берілі бюро медикалық экспертизадан берілі һәм заявление. Сол екі документті алып біз машиналарын алабыз. Рахмет, бұл матбуғат конференциясына журналистлар конкрет сұраулар білән келділер. Сөйлешу нәтижелерек болсын үшін. Шуңа күрә идегез, журналистлардың сұрауларына күшік Татар-информ матбуғат агентлігі. Гүлнар Гарифуллина, рахмет етегіз. Қайырлы күн, эш орынында имгәнүләр булмасын өчен менә нинди кисәтү эшләре алып барасыз? Безнең бар программа, ол зур программа. Біз бит инде фонд булачак, акча җыябыз. Безнең бар страховой взнос на несчастный случай дип аталган. Без җыябыз страховой взнос. Аның 20%-ын без кире кайтарабыз предприятиегә, оешмаларга. Шуның 20%-нан без шул вот инде мероприятие по травматизму, предупреждению травматизма безларны үткәрәбез барсында. Безнең ул нигезендә ул мәсәлә миллиард 400 миллион акча тузырыла. Аның инде 1 миллиард ай сайын төләнеп торган пособиеләр, 52 миллион китә больницаларга, 170 миллион реабилитация. Безнең әле бер программа бар, ранняя и поздняя реабилитация программы. Без шушы кеше авыр хәләксә, зыян алса, без аны беренче көннән алып, ул эшкә, ягъни шул эшкә, инде ул эшкә бара алмаса, башка эшкә аңлашкыртабыз, урнаштырабыз. Татар-информ. Аннары менә электрон больничныйлар турында сүз килгән иде. Менә шул эшкә яраксызлык өчен берилә торган электрон больничныйларның кагаз варианттан тагыдан өстенлеге нәрсәдә? Нәрсәсе белән отышлырак? Электрон булачак ул бит аны ялган итеп булмый. Ул чөнки ул цифровой кагаз, ул кагаз дип аны карап булмый. Аның нәсәмәсе бар. Беренче ул базада кертелгән. Бер тапкыр керткәч, аны ике тапкыр уже определенный данларын кертә керек түгел. Безгә ул эшне кыскарта, ул беренчедән врачның эшен кыскарта, анарсын оешманың бухгалтериясенең эшен кыскарта. Һәм инде ул безнең базада алар барысы да бар. Шуңа күрә ул инде защищен дип була инде безнең криптографический средства белән. Аны ялган итеп бик булмый. Бу ел эшли башлады ул, яңалык бит инде ул. Шуңа күрә бераз кеше аны шикләнеп карый ул нигә. Хәзерге көндә кеше больницага килсә, аның бар ул сөйләй ала, инде кагаз, инде электронный вариант. Бүгенге көндә 1660, по-моему, 1662 электрон больничный бирелгән. Динамика безнең бара эскә таба. Халык ничек кабул итте менә бу яңалыкны? Әйтәм бит, бераз башта уйлап, нәрсә икән, кирәкме икән дип, беренче булмасмы дип. Хәзер инде без аларны фикернә-керен әйтәбез, ул куркыныча бер түгел. Аның айырмасы рискәндә халык өчен юк. Инде шул кагаз, инде электронный вариант. Аны шул алып, анда бирелгән корешок электронный булса, ул шул корешок белән анда определенный була номер. Чөнки без һәрбер электрон больничный номерга бирәбез үзенең уникаль номерын, генерация номеры бар анда. Шул корешок белән килә ул оешмасына бухгалтериягә, аны таба информационный системада. Һәм инде данларын кертә. Аның инде данлар кертелгән булган. Фамилия, диагнозы, заболевание кертелгән булган, шуңа күрә вакытта кыскара бухгалтерга җиңәргән кертелгән. Рәхмәт. Татарстан дәүләт радиокомпаниясының соравына күчәбез. Менә бу электрон больничныйлар турында соравымны дәвам итәсем килә. Аларны ялганнардан ничек саклана әлеге электрон больничныйлар? Аларны бик авыр ялган итәргә, чөнки алар электрон. Бер хакер булса, ул керәлә. Булай в целом ул ничек әйтим, ул база, защищенный база дип атала, безнең аны тапсыз бездә. Аларга бик авыр аны үзгәртү кертелгән да. Аның нинди хайрата? Ул база торган вакытта, менә шифахана ашкан вакытта, электрон больничный ул по идее ача безнең базаны. Безнең базада ул барсында эшли. Анарасын оешма, бухгалтерия вакытта шулай безнең базада эшли бар базада. Алар кертә үзенең данларын гына. Башкача анда керә булмый базага. Шуңа күрә ул бик инде ябык система. Рәхмәт.
ТНВ радио сұраума? Рахметіңіз. Узган ел эш урыннарында ничә эшче инвалидка чыкты? Алар арасында чит илдән килгән менә бу Азиялардан килгән кешеләр бармы? Алар мөрәҗәгать итәме? Больничный бойынчамы? Инвалидлыкка чыгу буенча, эш урыннарында зыян күрү буенча. Безнең кем эшли безнең нидә? Оешмаларда, зарегистрированы в Россиядә. Алар барысы застрахованы. Именно кешеләр алар. Шуңа күрә аларга барысы да кем шунда эшләмәк көтә, аларга без обязан түләргә без мәҗбүр инде. Но безнең средний иностранец, по-моему, нет. Безнең юк янды диләр. Юк. Но лекция, мәсәлән, официальный урнаштырган булса, без аны обязан итәргә. Узган ел гомумән ничә кеше инвалидлыкка чыккан эш урында саннар бармы сездә? Безнең ел сайын бардан 13 меңгә якын безнең пострадавший на производстве, кем зыян алган. Инвалидлар булса, безнең данный базалар 40 меңгә якын инвалид бездә тора. Инвалид. Без ничек без беләбез, безнең ике төрле бар бүленгәч, беренче федераль инвалид, федераль льготник. Икенче безнең кем зыян алган кеше, ул да инвалид булды, булган вакытта ул уже федеральный түгел, ул безнең пострадавший производство дип аталабыз. Рахмет, ТНВ радио компаниясы сөзін сұрау. Шулай да ашыклап китәсе килгәне 13 мең зыян күрүче дип әйттегез, мен бу узган ел, менә 2017дә Татарстан. Юк, узган ел түгел, ул базада безнең торган кадәр. Ел сайын сколько на среднем год появляется пострадавших? Микрофонға яраймы? Микрофонға сөйләгез, рахметегез. Менә узган ел, 653 шишрак булды, шуларның инде 22-се вафат булдылар эш урыннарында. 122-се алар теге тяжелый дибез инде, авыр ниләр алдылар, үзләренә зыян күрделәр, калганнары инде җиңелчә. Менә шуларның һәрберсен безнең фонд алар буенча эшләгән вакытта комиссияләрдә катнашабыз, безнең представительләребез. Аларны уздырып, тизибез алар буенча актлар. Менә шулар бу кешеләр һәрберсе дә үзләре менә кулларына актларны алгач инде, алар безнең больничный алалар. Именно шушы зыян күрү буенча. Алдагы көннәрендә, әгәр дә инде дәвалау учреждениелары аларны җибәрсәләр бюро медико-социаль экспертизага, менә ул вакытта гына, әгәр дә аларга процент үзләренең профессиональный хезмәт дип аңлатыймсың инде. Процент әгәр дә аларга куйсалар, бюро медико-социаль экспертизада, аннан соң алар киләләр безгә яңадан фондка. Ул вакытта гына без аларга, аларның документлары кулларында булган вакытта, тулы пакет документ булган вакытта гына без аларга инде социаль түләүләр билгелибез. Ай сайын түләнә торган социаль түләүләр бар безнең, бер тапкыр бирелә торган социаль түләүләр бар. Шулай ук безнең бар терәкләнү чараларына, менә Рамил әйтеп китте, күпме акча җибәргәнне, без аларны җибәрә алабыз шифаханәләргә, санаторийларга путевкалар бирәбез. Менә аннан протезлар җибәрәбез. Һәр җылда менә шушы булган кешеләр, һәлакәткә очраган кешеләрнең хәзер әйтә алмыйм тулышагына нинди процент андай аналитика алып бармадык, менә в основном инде вафат булган кешеләр, алар 1 миллион акча якыннарына, балаларына бирелә, ансы инде безнең закон буенча каралган. Авыр хәлдән соң барып үзләренә процент куйган кешеләр, алар инде киләләр соңракта, быел булмаса, берничә елдан соң. Менә шулай менә. Рәхмәт, өлкәдә шулай. Рәхмәт. Әйдәгез, менә монда сораулар буенча. Аның өчен кирәк, единственное, акт N1 дигән нидерәк кирәк, язар башта оформитель кирәк. Шул акт N1 булса, ул уже быелмы, былтырмы, качан булды, уже безгә разница юк. Булган булсын.
һәм инде повреждение здоровья документ брать медицинский картта. Һәм менә инде соннар турында сүз чыкты. Минем аңлавымча, сез соннар буенча ниндидер доклад әзерләп килгәнсез. Мөмкин булса, хәзер шуның белән танышып үтик. Ярыймы? Аннары инде яңадан кайтарбыз сорауларга журналистларны. Монда яртысын монда әйтеп бетте дигән монда. Шулай да соннар кызык һәр вакыт. 2010 елда сез беләсез, баштан без техник терәкләндерү чаралары сорап, алардан барлыгы 78 мең гариза кабул ителде. Барлыгы 2017 елда 91,5% тәэмин ителде. Ә инде соңгы 2 елларда 81% газир тәэмин ителде. Безнең эштә хисап-кисапсыз, фактларсыз, санарсыз үз беләсез булмый. Кыскасы, инвалидларның техник терәкләндерү чаралары, протез ортопедия эшләмәләре белән тәэмин итү өчен федераль бюджеттан 1 миллиард сум акча бүлеп бирелде. Бу былтыргы белән чагыштырган вакытта 100 миллион сумга күбрәк дигән сүз. Техник терәкләндерү чаралары арасында инвалидлар арбасы, ишетү аппаратлары, протез ортопедия эшләмәләре кебек товарлар инвалидларга бушлай бирелә. Кайбер вакытта биргән кертмичә дә, алар үзләре дә сатып алырга мөмкинлек бар. Ул вакытта без аларга компенсацияны бирәбез механизм. Шулай итеп без узган елда 137 миллион акча компенсация итеп кайтардык фондтан. Фонд инвалидларны тәэмин итү буенча бюджетның слайдта күрсәтелгән дефицитын киметә. 2005 елда бюджетның дефициты 20% булса, хәзер 12%-на калды. Барлык тәэмин итү 85-90%-ка тәшкил итте. Подгрузинг булар белән, менә беренче слайдта күрәсез, тәэмин итү безнең менде почти 99%-ка, инде 1% инвалид телефоны номеры, яки яшәү урынын үзгәртү сәбәпле иләрендә туры китә булмашан күрә без арын таба алмадык. Но безнең ел сайын бара процент, без арын табып, аларны тәэмин итәбез. Тагын тәсекиле шул техник терәкләндерү чаралары китереп бирүне, калган системасы аша тикшерү кертеләчәк. Шулай итеп без контрольне нидән көчәйтәбез. Хәзерге тормышта оперативлык иң кирәкле сыйфатның берседер ул. Эшне тизәтү, кискен сорауларны хәл итү өчен бездә кол үзәк ташылган иде. Шул максаттан быел фондта социаль менеджер вазифасы барлыкка килде. Социаль менеджер ул бөек ватан сугышы ветераннары, интернат йортларда яшәүче инвалидлар, физикактан мөмкинлеге чикле балалар белән эшли. Кирәк булса социаль менеджер инвалидларның йортларына да бара. Шулай итеп без игелекле эш алып барабыз. Ул безнең өчен бик мөһим эш ул. Безнең фонд эштә зыян күргән, мен аларны әйтеп дигәндә, шул күп эштә алып бара. Мен әйтеп үттем, без 1 миллиард 400 миллион сум акча тотылды ул үткән елда шуның өчен. Аларны инде мен кабатлап тормыйм. Шул анарсын соңгы елларда республикада уңайлы махит дәүләт программасы уңышлы эшләп килә. Фондның барлык административ биналары да инвалидлар арбасы белән йөрергә җайлы булсын өчен пандуслар, начар күрүчеләргә брайль телендә язылган махсус табулар белән тәэмин ителгән. Начар эшчеләр өчен фонд хезмәткәрләре белән сөйләшкәндә тавышны кәчетә торган аппаратлар куелган. Шулай ук арбада утыручы инвалидларга белгечләр белән арашларга җайлы булсын дип халыкны кабул итү стәлләре тәбәнәк итеп эшләнгән. Бинада такси чакырту өчен телефоннары бар. Инвалидларга уңайлы махит тудыруда Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның роле бик зур. Хакимият ярдәмен тию безнең өчен бик мөһим, үзара аңлашып, генә яхшы белән эшләп бирешеп була. Яңа система буенча, сез беләсез, 2015 елдан фонд гражданнарга турыдан-туры түләүне эшли башлады. Әлегә турыдан-туры проекты белән бүген Россиядә 33 регион эшли. Үткән ел без түләдек 1,5 миллион больничный кагазларын, 14 миллиард 1 миллиард 100 миллион сумга акча безнең кысып түләнде пособие иттереп. Ул бик проект безнең яхшы килеп чыкты, чөнки без ул проект буенча шушы безнең кешеләрне саклыйбыз. Чөнки кайбер вакытта эш бирүчеләр пособие түләмәләр, особенно кем бала катран кызлар, хатын-кызларга. Шул вакытта без ул рискларны без киметәбез, чөнки без үзебез структура телевиз бөтен больничный пособиеләрен. Безгә уже кирәк менда, кая эшли, безгә кирәк, самое главное, точнее, безгә кирәк түгел, ул оешманың счетлары бар монда, чөйкмә, безгә разница юк. Тагын бер яңалык, шул без әйтеп үткән электрон больничный.
Ул 1 июльдән закон негезендә бөтен ил буенча гамәлгә керде. Барысы да бердәм информация системасында эшләнә. Әлеге проект врачларның һәм оешмаларның эшен җиңеләйтә, тизәйтә. Фонд тәкъдим иткән электрон программа кешеләрнең вакытларын кыскарта. Ул программа безнең сайтта бар, аннан алып була. Электрон больницаларның күңелешкә киткәнче оешмалар өчен 80гә якын кайдыр без семинар үткәрдек, өйрәтү эшләре алып бардык. Бүгенге көндә 165 медицина оешмасы һәм республиканың 6095 оешмалары белән килешүләр төзелде. Минздрав һәм Минсвязь белән эшли башладык. Эшлекле чаралар уздырдык. Бүгенге эштә актив эш без алып барабыз һәм инде дәвам. Электрон больничныйларга күчү әкрен-әкрен алып бара, мин сорауга җавап бирәм. Яңалык барлык кисәдә кешенең ике төрле бар выбор, ул сәләя кагыз, электронный вариант. Бүгенге көндә мен әйткән буенча шул 28 шифахана эшли бу проектта 1662 электрон больничный бирелгән. Һәм инде без 2018 елда да барлык юнәлештә эшләребезне дәвам итәбез. Халыкка ярдәм күрсәтүнең сыйфатын тагын да югарырак баскычына күтәрергә тырышачакбыз. Алай бирсә. Зур игътибар ГЛОНАСС спутник системасына ярдәменә эшләүгә биреләчәк. Бу инновацион система безгә тәрәккәндерү чараларын бирүчеләрен инвалидларга тапшыру вакытын күзәтеп тора булышачак. Без аларны контроль итәбез. Качаган информация. Рәхмәт. Яңадан журналистларның сорауларына күчик. ТНВ радиокомпаниясы. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бар. Сорау бар, операторым килеп яздыртып өлгерсә. Менә без бик күп ДЦП белән диагнозлы балаларны төшерәбез, әйме, сюжет геройлары буларак. Һәм әти-әниләр белән аралашканда менә шундый сораулар туа. Безгә бирәләр кресло, әмма ул безгә яраклы түгел. Без аны куллана алмыйбыз. Һәр балага индивидуаль эшләнсен иде бу дип. Менә шундый тәкъдимнәре, шундый теләкләре бар. Менә кайчан ул индивидуаль эшләнә башлый. Алалар да кладовкада тора диләр. Я булмаса инде үз акчаларын кушып, каяндыр акча табып, алар ничектер тырышалар, менә үзләренә яраклы креслолар алырга. Менә бу мәсьәләдә кайчан алга китеш булыр? Бу турыда бик күптән сөйләшәбез бит инде. Рәхмәт. Дөрес, андый хәл бар. Хәзер мен сезгә дәмәнчек без сатып алабыз креслоларны. Безнең беренчедән баланың бара тиеш программа реабилитация ИПРА дигән дип аталау. Анда бүтән креслоның сыйфатлары анда кертелгән. Бюро медицина экспертизасы ул бүтән сыйфатларны анда кертә. Без шул сыйфатларны алып, ясыйбыз тех задание. Һәм инде ясаганнан соң кем конкурсын җиңә, шул безгә поставка ясый креслоның. Кайбер вакытта андый сыйфатларны барысында алар үтәмиләр, шуңа күрә без креслоны ала алмыйбыз. Кайбер вакытта менә шушы сораулар безгә дә килә иде. Без араны барысында карап иттек. Анда күп вакытта креслоның размеры зурак була, кичәнрәк була. Шуңа күрә алар безгә кресло бармый дип алмыйлар. Инде сорау бар, менә бит инде экспанда, кичтан кресло. Экспанда анарсын шет кресло, экспанда шет. Митика алар кайбер кешеләр андый кресло алмак келәр. Но без аларны сатып аламыз, чөнки безгә кирәк конкурс. Без турдан туры язылмыйбыз, безгә шундый марка кирәк дип. Без язабыз, менә нинди сыйфатлар кертелгән, тызыдашларны без үткәрә тиеш. Кайбер вакытта шул сыйфатлар килмәй, шул мәсәлән экспандага или анда митика алар теләгән креслога. Шуңа күрә без аны ала алмыйбыз да. Шул вакытта да жал бар килеп чыга. Но без узган елда 1000гә якын кресло алдык, ДЦПларга, балаларга. Һәм инде аларның 70 креслолары алар индивидуальнырак эшләнгән. Алар башта ул 16 елда безнең бик күп чаршау булды, әниләр белән 80гә якын 80 кеше булганда да 80 бала. Шулай алар инде мен әйткәнчә шул төрәләр бәя кресло аларга. Ну безнең килдек без бер нигә? Сөйләтим инде. Бер карарга. Бер карарга, без ул кешеләрне җыйдык, примерно определились нинди анда бурак кирәк основной сыйфатлар. Без араны керттек тә, инде сатып алдык. Менә шу 70 индивидуальный коляскалар безнең килеп чыкты. Ну, Марат Нуришдан да түзәр, ул как раз җаваплы шул креслар турында. Хәерле көн. Рәхмәт сораугыз өчен. Аз гына стәп җибәрим. Менә сез әйттегез, родительләр колясканы алганнар да арбаны һәм илә коробкада тора. Ул вакытта менә без гел әйтәбез, менә былтыр без 7 төрле коляскалар алдык арбалар балаларга. Һәм ул һәрбер контракт буенча игә киләләр, арбаларны күрсәтәләр. Арба шамасы аналарга түгел.
Біріншіден алар арбаны алғаш, біз аларға екінші түрлі арбаны кетіре алмайбыз. Арбаны аларға кейін болса, аларға тарақ керек болса, бәлки алардың шахси программаларда кенелген сыйфатлары болса, ол вақытта алар шамаған арбаны алмайлар, һәм екінші түрлі арбаны бізден күтәләр. Быел біз алдық 70 арбалар кенелген сыйфатлары белән. Ул кешеләрне біз шақырдык, алар үзләре карадылар, аларга ул арбалар бик ошадылар. Һәм болашакта да алар без андай арбаларны аларбыз да бирәбез. Бу арбалар белән бәйле тагын бер сорау. Әгәр дә күп кешеләр бит арбаны үзләре сатып алалар, үз акчасына. Ул очракта алар акчаны кире кайтару буенча мөрәҗәгать итә алалармы сезгә? Біріншіден арба бракованный болса, алар сразу акт язалар, и поставщик, беруші, ол өзі алмаштырып бере. Ватылса, сіз неден сұрау? Ватылса, өз ақшаларынан сатып алса. Асы, бар, механизм компенсации бар ол, өз ақшасына сатып алса, любой тренажер алса, біздің гражданларға біз ол ақшаны компенсировать етеміз. Өздері де аларға кешіп бараларына. Әйінді мына ватылған ұшырақлар турында сөйлеп башлаған. Біз комиссия, һәм енді біз ремонтқа енді алмаштырабыз. Рәхмәт. Менә бу арбалар бит төрле бәядә булган ки, мәсәлән, шетелнек ул кыйбат, аның аерым бер суммасы каралгандыр инде шулай. Компенсация. Сез компенсация кайтара аласыз. Безнең механизм компенсация ул бер. Любой ТСРны карасак та, ТСР ул как раз менә бу тренажерлар инде. Безнең бар сәнгә үткән конкурс. Шундый ук товар булса, вот шундый сертификат, шул сертификатта, шул категория товарның бәясендә. Менә сәнгә конкурстан чыгып үткәрелгән. Шул бәйдән без компенсация бирәбез. Мәсәлән, Барбатра без алдык, конкурс үткәрдек, 200 арба алдык, аның бер һәрберсе тора 70 мең булсын. Шул 70 меңне компенсация итеп бирәбез. Рәхмәт. Шул коляска белән бәйле сорау, менә бу схемаларда анда коляскалар белән тәэмин ителеш 70% дип кенә күрсәтелгән иде, аңламыйча. Һәм вот ул нәрсә белән бәйле, һәм менә бу беренче сорау, икенче сорау, әгәр дә ул ватылган очракта, сез әйтегез ремонтка дип, күпме көтә кеше, ничә ай, ел булмаса? Бірінші вопросқа айтайық, коляска арба ватылған болса, аны комиссия бойынша біз алмаштырабыз. Заявление на гариза язганнан соң 2 атнада біз үткәрәбез комиссияны, 2 атнадан соң біз җибәрәбез хат. Хатта уже язылган, біз аны ремонтлыйбыз, алмаштырабыз ул арбаны, һәм иң якын государственный контракт буенча ул арбаны алмаштырабыз. Ул төрле вакытта төрлечә, кайсы вакытта 1 ай үтә, кайсы вакытта 2-3 ай үтә. Төрлечә контракттан зависит итә инде. 70%? 70% монда как раз менә без элеккегә әйттек. Кичкенә балаларга коляскалар шамый, алар отказ бирәләр, алмыйлар. Кайбер кешеләрне без ида таба алмыйбыз. Кайбер кешеләр үзләре сатып алам дип безгә отказ бирәләр, һәм аннары сатып алып, безгә документларны китерәләр. Рәхмәт. Тагын сораулар калдымы? Рәхим итегез. Монда даже булса да безнең динамика буенча соңгы 2 елда без күтәрдек. Безнең күпәйде 5нче ел охранда 60% мейле, 55%. Без бары вакытна кертеп күтәреп барабыз динамиканы тәэмин итү буенча. Әйдә просто без күрсәтмәдек ничә соңгы елларда. Менә мин тагын бер нәрсәгә ачыклык кертеп ачыкламакчы булам. Менә производствода имгәнгән кешеләргә компенсация пособиелар түләнә бит инде, сез әйттегез. Обязательно акт булырга тиеш дип әйтәм. Менә кайбер производство актлар төзү ягында түгел, ничектер үзара гына хәл итеп, менә андай очраклар бар. Менә шундый очрак булган очракта кеше шактый гына больничныйда һәм менә үзе сезгә шәхсән мөрәҗәгать итә аламы? Акт юк кулда. Аның кулында акты булмаса, без ничектән түлә алмыйбыз. Шуңа күрә акт булырга тиеш ул. В любом случае, аның битендә ул андый хәл килсә, беренчән җаваплы эш бирүче, икенчән җаваплы үзе, кем шул хәләктә, ике яктан да карар кирәк. Шуңа күрә акт булырга тиеш ул. Эш бирүче ул гайвакта язмый акны, чөнки ул аның гайв буенча булса, ул хәл итә. Ул, конечно, язмый. Монда инде ул право основания кешенең актны ул язырга тиеш. Требовать тиеш ул акны. Булмаган очракта инспекцияна баралар. Безнең бар госинспекция, эш бирүче актны язмаса, бирмәсә актны, дин ул барга инде госинспекциягә, прокуратурага баралар. Шайтыр актны бурат тиеш кулны.
обязательно. Андан соң менә бу имгәнү очраклары безнең бит инде төрле өлкәләрдә алар имгәнү алалар. Менә аеруча кайсы өлкәдә бик күп менә шундый очраклар. Сельхозда да бар ул. Микрофонга Кстати, безнең бар ул данный, без кирәк булса сезгә бирәбез. Безнең коллеги була бит әле 16-сында. Анда инде безнең подробный информация блокалта була. Кирәк булса, менә шушы классик категория буенча иң күп очрый бирерсез, Рәхмәт, тагын сораулар бармы? Рәхмәт итегез. Иван Скрепин, Бизнес онлайн, гейжит, мин татарча бик начар сөйләшәм, ләкин узган ел Сырья Сабурская үтен ФСС эшләргә сорау илтеп, күрү буенча инвалидлар эт поводырилар. Вот бу эш ничек башкарылды? Икенче сорау, ничек мәсьәләләр алдында ФСС куелган 2018 ел? Беренче сорау йөртүче этләр. Ну, какие задачи ставите на 18 год? Бер сабак. Сабак. Әйе, без этләр белән эшләнергә ул кемача күрә андай нәрсә бар ул. Безнең Россиядә бер генә завод димәк. Питомник. Питомник ушул этләрне алар рисовать ел сайын 60 якын 60 эт үстерәләр алар. Бенкинне Казан Татарстанда 3 безнең гражданыбыз шул этләр белән шөгыльләнәләр. Аның нишләп һәрбер кеше ала алмый, чөнки ул этне асарга да бик кирәк аның өчен. Һәрбер кеше аллергия бар, аллергиясе кимдер асара алмый этне. Фонд ел сайын менә бу этне асаруын компенсация бирә, 30-40 мең гетне. 28 мең компенсация бирә тансарга. Мин сорауны тагын бер кат аңлап бетермәм сорауны. Среха, что там вопрос дал, Среха Харисовна? Нет, по поводу собак еще там. Ну как вообще задачи выполнены, мы газели бар безнең барса каралган. Сколько заявлений есть, мы в принципе вот по собакам мы рассмотрели, и у нас как бы нет заявок. А инде план буенча 2018 елда безнең планнар эшләрдән дәвам алып барга. Мен әйтеп үттем безнең менә шушы трендләндерү чараларын итү буенча, тәэмин итү буенча безнең кертеләчәк главная системасы, без итәбез татарстан контрольдә бөтен поставщикларны. Аклан шул кала. Рәхмәт. Еще вопросы, тагын сораулар. Рәхмәт итегез. Рамиль Иванович, сезгә соравым. Бу проектларны гамәлгә ашыруда нинди авырлыклар белән очраштыгыз? Больничныйларны кертүеме? Әйе, авырлыклар булды. Беренчедән техник белән обеспечить кирәк иде бөтен шифаханәләрне. Аның өчен кирәк компьютер, икенче өчен кирәк электрон цифровой подпись һәрбез бурати. Вот шушы беренче авырлык иде, анарсын кешене нитрәк иде, ничектер дип әйтим иде, ул говорить. Аңлатырга, алар шушы куркмасыннар дип инде шул электрон больничадан. Ул барышта үтелде, бөтен проблемалар, бөенкенде андай нәрсә юк, хәрен техника белән җиһазланган бөтен безнең шифаханәләр. Шайтыры без алай берсе бу проектны барыбер кертәбез, кернәкрен. Тиз булмасын, 1-2 ел эчендә бөтен Россия буенча тем более бара ул проект. Электрон больничный керәчәк. Бер генә сорау. Менә районнарда электрон больничныйлар бирүне кулланалармы? Районнарга кайтсаң, компьютер эшләми, интернет зависает диләр инде, интернет начар эшли. Менә шундый техник кимчелекләр дә бар бит әле. Бу зур шәһәрләрдә аңлашыла, аны кулланып була. Дөрес, районнарда кайбер вакытта техника эшләсә дә связь булмаса мөмкин анда. Но безнең Татарстанда, по крайней мере, хәзер анда бөтен программа безнең бар кертелгән, оптикаль система безнең почти бөтен районнар кертелгән, высокоскоростной интернет, шуңа күрә андай куркыныч бездә юк. Була дип. Районнарда безнең кимендә безнең данлар буенча 1662 электрон кагазның 200-300 квадрат районнарда кертелгән, бирелгән. Шуңа күрә анда проблема күрмим, ул да булачак.
Рахмет. Тагын сораулар? Рәхим итегез. Гигиена чаралары турында сорарга теләйдем. Менә подгузниклар һәм пеленкалар белән тәэмин ителеш 99% дидегез. Менә подгузникларның сеңдерешлеге үзгәргән. Бу нәрсә белән бәйле? Дөрес, андый вопрос безнең андый сорау күтәрелгән иде. Хәзер 16 елда августта безнең үзгәрде приказ метрода Россия. Анда элеке сеңдерешлеге иде миллилитрlarda, ул көчтә миллиграммга. Һәм инде ул булмады, кимеде. Элеке, мәсәлән, иң зур сеңдерешле булса 4 литр, 4000 миллилитр. Хәзер көчтә шул памперс дип әйтик, шул кешегә дип әйтик. Ул хәзер булды 2800 миллиграмм. Почти 2 тапкыр аны киметтеләр сеңдерүен. Шуңа күрә кеше кия, шул памперсны аның сеңдерүе әзәя. Башта кеше аның сифаты теше дип сөйләйләр безгә. Без инде аңлатып карыйбыз кешеләргә дә, һәрбер аңлашып бар инде. По идее, ул шул закон буенча инде үзгәрде. Кимеде не сеңдерешләргә. Юк, артмады. Кенә эч памперс, мәсәлән, тиеш, эч памперс була. Рәхмәт. Тагын сораулар? Тагын бер сорау бирмәкче идем. Менә 2016 елга кадәр сез хәзер башкара торган функцияләр алар бит социаль яклау министрлыгында иде. Менә шул вакыттан соң нидә булса сезнең эшегездә нәтиҗәләр күрдегезме? Уңышлы булдымы менә шулай нәтиҗәсе арттымы дигән инде сезнең вакыйгаларга кергәч. Уңышлы булды дип әйтәләм. Чөнки менә шу слайдта күренә, беренчедән без әкрен-әкрен каплап барабыз, менә бу булган дефицитны. Biz менә шушы бөтен гаризалар буенча без күрәбез, безгә кирәк мәсәлән 1 миллиард 200 миллион квадрат акча ел сайын. Безнең шул буенча инде менә шушы метродан вакытта аларның 760 миллион акчалары алайлар федераль бюджеттан. Без инде әкрен-әкрен планканы күтәрә башладык, чөнки без инде үзебез федераль структура, без туран-тура эшләп федераль бюджеттан, безгә ул җирәк танышырга. Шуңа күрә без әкрен-әкрен күтәреп барабыз. Шулай итеп, аны сайтта күренә, каплап барабыз, шу кызыл линияне дефицитны. Ул нәрсә безгә бирә. Беренчедән без 15% күбрәк алабыз. Шушы трендләрне чаралар. Менә ике слайдны күрсәтеп буламы? Без нет, где там эти были. Анда ничә бөтенлек эскә күрсәтелгән, чөнки без күтәреп барабыз бөтен шушы ел сайын. Безнең тагчалганда бер 15-17%-ка күтәрелгәндер тәэмин итү буенча менә безнең ватларны. Һәрбер позиция. Шулай барса безнең, алай берсә үзгәрешләр булмаса, безнең планда шу 2 елларда дефицитны калдырырга 5-6%. Ул булай бары приходящий була. Кемнәр без таба алмыйбыз, әйтеп беттек, чөнки алар үзгәреп, күчләр башка җиргә телефоннар үзгәрделәр. Без аларны икенче ел табып эшлибез. Безнең функция бит безгә дә кирәк. Без ничек эшлибез, кысычыки. Рәхмәт. Әйе. Микрофонга ярыймы? Микрофонга. Слуховой аппарат, тылгы аппаратлары 75% тәэмин ителгән кешеме? Аларны алуда нинди проблемалар бар һәм аларны бит инде аерым бер урыннарда бик сирәк кенә урыннарда бирелә улаймы? Менә РКБда тагын бөтен районда да түгел. Анда аппаратлар бирелә, поставщик аукционда җиңә, шул аппаратларын тарата. Безнең контракт буенча быел тараттылар 2900 аппарат. Ишт аппаратлары сез әйткән буенча РКБда гына бирелә дип, РКБда гына бирелми, бирелә ул поставщикның төрле пунктларда. Быелгы булган поставщикның аның һәрбер шәһәрдә пунктлары бар иде. Чаллыда, Нижекамскида һәм Казанда, Зеленодольскида. Ул шәһәрдә пунктлар булгач, ул кабинет сурдолога дигән пункт, шунда барып, ул ишт аппаратын ала, һәм анда настраивать итәләр, эшкә урнаштырып, колакка куеп, ул аны пульс итәргә рәтеп җибәрәләр. Үзе килә алмаса, аны ташик үзе Минем ишеткәнем бар, менә колак аппарат алганнан соң ул миңа туры килми дигән. Шулай ук монсын да кире кайтарырга менә коляскаларны әйттегез бит, кире кайтарырга. Шамаса, килмәсә, аны алмаска кирәк. Ул инвалид алгач, кул куйгач,
безгә акт сдавать ителә. Без ул акт буенча уже түләргә тиеш. Без түләмәсәк, безне суд буенча түләттерәләр. Шуның өчен без иң беренче гел әйтәбез. Кул куйганчы, иң беренче тикшергә, шыймы, шамимы, киләме, килмиме, сыйфатлымы, сыйфатсызмы, яхшымы, начармы, бөтен сорауны тикшергәч, шуны алгач, кул куярга. Алмыйча, шамыйча, кул куймаска. Аннары алмаштырып булмый. Монда закон о защите прав потребителя дигән действовать итмәй. Чөнки монда уже без экспертизаны ясыйбыз контракттан соң, тикшерәбез контракт буенча ул аппаратлар килә, сыйфатлары соответствует итә һәм поставкага без аны җибәрәбез инвалидларга. Монда бит некә килсә, үзгә акча түләй, үз акчасын түләй. Монда да шул. Просто монда үзе түләмәгәч, ул аңа бетерми, аның акча икән түгел. Ул дәсәң дә бөтен положенное бер, ул аныкы үзенеке, ул акчасында аны бездән түлибез, ул түләми. Шуңа күрә бик икътирап итеп алырга кирәк бөтен товарларны. Кибетә шикелле монда башкача булмый. Аңлашылды, рәхмәт. Тагын сораулар бармы, коллегалар? Мөмкин. Менә бу протез ортопедик эшләнмәләр белән тәэмин ителеш арттымы ул? Былтыр бит инде менә терәк хәрәкәт аппараты елы булды безнең республикада. Былтыргы белән чагыштырганда, 2016 ел белән чагыштырганда менә 2017 елда ничек булды? Безнең 2016 елда бераз авыррак хәл килде, чөнки без шул гаризаларны алып, аларны кертеп базаларга безнең анда бераз таш булды, безнең дә гай булды, мин аңа өчен гафу итәм. Быел безнең бөтен гаризалар урынына кертелгән, бөтен практически аларны кабул ителгән. Данные буенча безнең шул 70% протезно-ортопедик изделия тәэмин ителгән, ул аның да проценты үсә бара. Нишләп без бу таблицаны күрсәтәбез? Чөнки безнең иң беренче төп максатыбыз иде көн сайын кулланылып торган әйберләрне, товарларны итәргә. Ул подгузниклар, памперслар, калмыч-приемниклар. Шуңа күрә безнең бит инде сүз күрәсез, бераз бар дефицит бюджеты, барыбер акча җитми барысына да. Шуңа күрә без инде карыйбыз, кимгә ничек именно жизненно важные функцияләрне поддержать итәргә без шуңа күрә без шулай итеп распределять дигән, как сказать. Шулай итеп безнең протезно-ортопедик изделия иң кем беренче чиратта тора, шуларны без барысына тәэмин иттек. Башкаларын без әйтәм бит, ел сайын без каплап барабыз. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Булмаса матбугат конференциясын төгәллибез. Зур рәхмәт килүегез өчен, аңлатмалар бирүегез өчен. Барыгызга да уңышлы эш көннәре. Рәхмәт. Яңа белән.